Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан ил, Раббым. Хасил булган әҗер-савапларын, я Раббым Аллаһ, бездән дога өмет итеп яткан, я Раббым Аллаһ, әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, туганнарыбызның, барча мәрхүм-мәрхүмәләребезнең рухларына ирештереп, Аларның, йа Раббым Аллаһ, каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит, Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәүс җәннәтләрен насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым Аллаһ, безгә исәннәргә, шушы Коръән аятлары буенча яшәргә насыйп ит, йа Раббым. Тормышыбызда, йа Раббым Аллаһ, кертеп, җиңеләйт, йа Раббым Аллаһ, насыйп ит шуларны, йа Раббым. Йа Раббым Аллаһ, барысы да бит Синең кулыңда. Без һәрберебез, йа Раббым Аллаһ, шушы мөбарәк булган җомга көнне мәчеткә җыелыштык. Синең ризалыгыңны өмет итеп, йа Раббым, һәрбер адымнарыбыздан әҗер-савапларны насыйп ит, йа Раббым. Һәрбер адымнарыбыздан гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, йа Раббым. Биргән садакаларыбызны, әйткән тәсбихларыбызны, зикерләребезне, рукугъ-сәҗдәләребезне, сөйләгән-тыңлаган вәгазь-хөтбәләребезне, укыган намазларыбызны, фарызларын, сөннәтләрен, йа Раббым Аллаһ, кабуллардан әйләп, шуларның әҗер-савапларын кыямәт көннәрендә гамәл дәфтәрләрендә һәрберебезгә күрергә насыйп ит, Раббым. Йа Раббым Аллаһ, без һәрберебез Сиңа шөкрана кылабыз, безгә сәламәтлек, байлык, иман нуры биргән өчен, йа Раббым. Һәрберебезнең гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаять насыйп итеп, ике дөньяның да бәхетенә ирешергә насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым, без Синнән генә сорыйбыз, Сиңа гына ялварабыз, Сиңа гына дога кылабыз, йа Раббым. Кылган догаларыбызны кабул ит, Син бит догаларны кабул итүче. Гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, йа Раббым. Без гөнаһалы, без хаталы, Син гөнаһларны гафу итүче. Һәм, йа Раббым, киткәндә шушы дөньядан озын гомерле булып, картаеп, соңгы сүзләребез Лә иләһә илляллаһ, Мухаммадун Расулуллаһ кәлимәләрен әйтеп, мөэмин-мөселман булып китеп, каршыңа да мөэмин-мөселман булып, әйләнеп кайтырга насыйп ит, йа Раббым. Аллаһуммә ләкәл хәмду галә ма кадайт, Аллаһуммә ләкәш шөкрү галә ма әгътайт, нәстәгъфируке Аллаһуммә мин җәми'из зунуби вәл хатая вә нәтубу иләйк, Раббәнә атина фид дунья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән нар, бирәхмәтикә йә архамәр рахимин. Амин.